Район мәдәният йорты театры артистлары һәр буш вакытны әзерлеккә багышлый, костюмнар әзерлиләр, рольләрне өйрәнәләр, репетиция ясыйлар. Егетләр турында дисеңме? Нәрсәләр? Син егет дигән җаннарны кайда күргәнең барсын, сине әш. Мы хотим в этом году поставить спектакль по пьесе Мансура Гыляжева «Казан егетләре». Там у нас участников 9 человек. Костюмы у нас практически готовые. Некоторые костюмы на пошив идут. Некоторые костюмы мы берем из спектаклей, которые раньше ставились. Они как раз-таки подходят для этого спектакля. Спектакль уже, он давнейший, можно сказать. И его ставили артисты Галиаскара Камала. Башка авыл клубларында үзләренең премьера спектакльләрен сайлады. Марафон барлыгы 6 иҗат коллективы катнашачак. В прошлом году у нас также участвовали и детские коллективы, было 2 взрослых коллектива. В этом году в связи со сложившейся ситуацией было принято решение, что детки в этом году не будут выступать, они будут выступать у себя на сцене, в своих населенных пунктах. В этом году здесь, в районном доме культуры, будут выступать 6 коллективов. То есть это намного больше, чем в прошлом году. Чыты мәдәният йорты сәхнәсендә шулай ук «Итәкле кияү» дип исемләнгән спектакль репетициясе бара. Үзешчән артистлар булачак театр марафонында катнашырга бик теләп әзерләнәләр. Үз куллары белән спектакль өчен реквизитлар да әзерләгәннәр. Biz bu yıl Pitereş rayonunda tutulgan teatral marafonda katnaşabız. Biz bu yıl tamaşaçılarga әзерләдек Amanullah'ның «Итәкле кияү» дигән комедиясын. Bu очракларына түгел, чөнки исән булса Әмир Камалиевка Amanullah'га быел 60 яшь тулган булыр иде. Безнең әлеге спектакльдә 5 кеше катнаша, 4 ир һәм 1 хатын-кыз. Армиядан кайткач, менә шулай клубка чакырдылар да, әйдә берәр театрга катнаша алмассың микән дип. Мин башта уңайсызланып торган идем, аннары төшеп әзрәк кабатлый башлагач, күңел үсеп китте. Менә һәр ел сайын нашай иттереп күңелле итеп бер театр куеп алабыз, концертлар, менә шунда. Марафон 23 ноябрьдә башлана. Атна дәвамында артистлар район мәдәният йорты сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Пандемия аркасында тамашачылар саны чикләнәчәк. Шулай ук театр атналыгының турыдан-туры трансляциясе дә оештырылачак. Шуңа күрә теләге булган һәркем авыл үзешчәннәренең осталыгын бәяли алачак.